Кичке 9 ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Яңа инновациялар. Добавки топлива мы должны уметь делать. Татарстанның нефть-химиясе тармагына нинди яңа инновациялар тәкъдим ителде? Айзат Шаймардан. Чистай районында куркыныч калдыкларны юк иттеләр. Хәзер монда бернинди куркынычлык юк. Әлегешкә кайсы өлкә белгечләре алына. Чистай районыннан Руслан Сыгынов. Берне биреп, дүртне ал. Майда июньдә алларса сулар булырга тиеш дип торабыз инде. Үзара салым акчасына авыллардагы тормыш ничек үзгәрә? Рәмзилә Гафиятуллина күреп кайтты. Тарихи уку йортында тарихи вакыйга. Казан университетының 215 елыгын билгеләп үткәндә бүгенге вакыйганы кемгә багышлыйлар? Лүтсәнәт Фөлнең репортажы. Татарстанда авыл хуҗалыгы калдыкларыннан ягулыкның сыйфатын яхшыртучы катнашма җитештерә башларга мөмкиннәр. Аны бүген Татнефтехиминвест холдинг утырышында тәкъдим иттеләр. Ул кукуруз сабакларыннан ясала. Рөстәм Миннеханов әлеге тәкъдим белән кызыксынуын белдереп, агач калдыкларында чимал буларак кулланырга кушты. Бүген республикага өр-яңа 6 проект тәкъдим ителде. Вопрос, сколько будет стоить прирост на 1 пункт октанового числа. Новосибирск институты Татарстанга ягулык өчен октанлы яңа кушылма тәкъдим итә. Шунда хәзерге вакытта Россиядә, Европада тыелган НТБЕ дигәнне кулланалар. Яңа эшләнмәләрне авыл хуҗалыгы калдыкларыннан ясап булачак. Сырьем в данном случае является там початки кукурузы. Моның өчен кукуруз сабаклары саламнар алына. Нәтиҗәдә октан күтәрә торган катнашма барлыкка килә. Ул бензин сыйфатын яхшырта, экология ягыннан да отышлырак. Рөстәм Миннеханов кукуруз гына түгел, агач калдыкларыннан да шундый кушылмалар ясау мөмкинлеген карарга кушты. Санрубки это круглый год, вот эта древесина низкотоварная, есть ее полно, а сельхоз отходы они сезонные, но надо прессовать солому или лишней соломы нет. Перевозка. А здесь поставил ее где-нибудь на лесосеке, значит, дробее этот. Шулай ук Танекага дизель ягулыгының кышкы һәм арктик маркаларын алу өчен үзебезнең катализаторны ясау тәкъдим ителде. А бу цифрлы игзәк 3D технологиясе нигезендә предприятиеләрне контрольдә тотарга ярдәм итә. Янәшәдәге кешеләрнең ничек эшләвен күрергә, технология җитештерүне күзәтергә була. На сегодняшний день мы можем реализовывать проекты по созданию цифровых двойников заводов и мест. Бүген заводларның цифрлы игзәкләрен ясый алабыз. Без 20 функцияле модуль булдырдык, шул исәптән экологияны карарга ярдәм итә. Ул заводлардан чыгучы зыянлы матдәләрне күзәтеп барачак. Әлеге ширкәтне Иннополиста эшләргә чакырдылар. С Иннополисом, значит, вот Роман Александрович, значит, вот Министерство цифровизации нашей, Рафинат, вместе посмотреть, чтобы коллеги с крупными нашими компаниями провели презентацию. Рөстәм Миннеханов Казан энергетика университеты базасында циркуляр икътисад буенча татар-фин үзәген ачуны да хуплады. Циркуляр икътисад ул сәнәгать калдыкларыннан яңадан чимал ясап продукт булдыруны күзаллый. Университетка Финляндия белгечләре ярдәм итәчәк. Бunda лекциялар очрашак. Бunda, значит, бу центрда без бөтен республикада, Россиядә, бөтен илдә эшләгән чакырачакбыз бизнес партнерларны. Циркуляр икътисад буенча Татарстан Фин үзәге инде эшләргә әзер. Ул нәкъ менә шушы Казан дәүләт энергетика университеты бинасында эшләячәк. Хәзергә рәсми ачылыш өчен Татарстан хөкүмәте карары кабул итүен көтәләр. Айзат Шаймардан, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Бүген президент Рөстәм Миннеханов Открытие банкының идарә рәисе Михаил Задорнов белән очрашты. Алар үзара хезмәттәшлек турында килешү имзалады. Аның нигезендә социаль-икътисади үсеш проектларын тормышка ашыруда банк үз өлешен кертәчәк. Бүген Казанда әлеге банкның 2 офисы да ачылды. Тантанада Рөстәм Миннеханов катнашты. Хәерле сәгатьтә булсын. Президент бу офиска үзе хәер-фатиха бирә. Монда кече һәм орта бизнес вәкилләренә хезмәт күрсәтеләчәк. Алар монда килмичә дә исәп-хисап, счетта аша кредит ала, мәгълүматны интернет аша белешә. Сегодня для нас приоритет и в целом для страны поддержка малого и среднего бизнеса. Появление этого офиса в таком прекрасном месте, шаговой доступности
Это очень знаковое событие. Моңарчы әлеге офис тәҗрибә рәвешендә 1 ай эшләгән. Шул вакыт içендә монда 100 меңнән артык эшмәкәр мөрәҗәгать итә. Ихтыяҗ булуы шунда күренә дә. Ребята, которые здесь работают, они будут. Монда эшләүче егет кызлар бөтен Россиядә мөрәҗәгать итүче эшмәкәрләргә иң катлаулы операцияләр буенча мәгълүмат бирәчәк. Монда яңа эш урыннары булдырылган. Монда дресс-код һәм кыры стандартлар да юк. 200-гә якын хезмәткәр бер бүлмәдә телефоннан мәгълүмат бирә. Алар өчен иң яхшы шартлар тудырылган. Монда ял итү, спорт һәм уен зоналары бар. Әлеге банк кече һәм орта бизнес вәкилләренә актив рәвештә кредит бирә. Бүгенге көнгә аның күләме 1 миллиард сумга җиткән. Финанслар республиканың гарантия фонды канаты астында. Фирүзә Мәҗитова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. 2019 елның декабреннән бизнес өчен нинди яңалыклар көтелә? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Чистай районында радиоактив калдыкларны юк иттеләр. Заманында мондагы сәгать заводы үз эшләнмәләрен ясаганда радий 226 тузларын файдаланган. Аның белән эшләгән вакытта лаборатория савытлары, эш киеме, шулай ук башка кирәк-яраклар кулланыла. Калдыкларны 2 урынга махсус чокыр казып, бетон плитәләр эчендә саклыйлар. Куркыныч урынны хәзер ничек чистарттылар? Руслан Хөснетдинов белеп кайтты. Бу мына Кубас урманы. Хәзер монда бер нинди куркынычлык юк. Бөтен радиоактивный калдыкларны чыгардылар. Әлеге урманда радий 226 тузлары сеңгән әйберләр күмелгән буланы заманында 11 мең кеше хезмәт куйган Чистай сәгать заводыннан алып киләләр. Ул 2500 квадрат метр мәйдан били, быел казып алалар. Бу эш мына самый кирәкле эш иде инде безнең район өчен. Потому что халык та йөри, балалар да йөри, терлек тә йөри монда. Чистай халкыннан рахмәт әйтергә телим бу предприятиегә. Калдыкларны махсус проект төзеп, җир астыннан чыгаралар. Моңа 2 ай ярым вакыт китә. Хәзер Кубас урманнарында бер нинди радиация юк. Моны хәтта махсус аппарат белән тикшереп карап белеп була. Просто нажму, он показывает грязно, либо чисто. То есть вот поставим его здесь. Видите, загорелось чисто, а доза он показывает непрерывно. Здесь 0,11. Буквально по сантиметру локализовали радиоактивные загрязнения. Радиоактив пычрак мәддәләрне сантиметрлап диярлек җыйдык. Соңрак калдыкларны махсус контейнерларга тутырдык. Монысы инде Чистай сәгать заводы территориясе. Биредә дә радиацияле эшләнмәләр күмелгән була. Барлыгы 43 мең куб метр җирдән радиоактив калдыклар алына. Аларны шундый куркыныч калдыкларны җыючы операторга тапшыралар. Чистай районында әлеге эшләр атом төш һәм радиация куркынычсызлыгын тәэмин итү федераль программасы буенча башкарыла. Они сделали огромную работу. Дистә еллар элек үк барлыкка килде һәм быел ниһаять хәл ителде. Барлык проектлар халык өчен эшләнелә. Бу шуларның берсе иде. Хәзер Чистай районына бер нинди дә куркыныч янам. Чөнки куркыныч калдыкларны барысында безнең республикадан алып чыгалар һәм юк итәләр. Димәк, әлеге вакыйгалар инде бары тик тарих битләрендә генә калачак. Чистай районыннан Руслан Хөснетдинов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Сез хәбәрдар программасын карыйсыз алдагы минутларда. Берне биреп, дүртне ал. Майда июньдә Алла берса сулар булырга тиеш дип торабыз инде. Үзара салым акчасына авыллардагы тормыш ничек үзгәрә? Рәмзилә Гафиятуллина күреп кайтты. Хезмәтләрен югары дәрәҗәдә билгеләп үттеләр. Шушы дәүләт бүләкләренә ия булуыгыз белән чын күңелдән котлыйм сезне. Иҗат итеп үрләр яулаучыларны Гөлнас Сәйфетдинова да күрде. Төбәкләрдә яшьләр сәясәте ничек тормышка ашырыла, егет кызлар конкурсларда һәм грантлар алуда ничек катнаша, хезмәт юлында үсешкә ирешү өчен нинди өстенлекләрдән файдаланалар. Бу мәсьәләләр хакында бүген Рөстәм Миннехановның яшьләр эшләре буенча федераль агентлык җитәкчесе Александр Бугаев һәм Россия яшьләр берлеге рәисе Павел Краснорудский белән очрашуында сөйләштеләр. Мәскәү кунаклары Казанда узучы коммерцияле булмаган яшьләр оешмаларының бөтен Россия кадрлар мәктәбе эшендә дә катнаша. Укытучы да юк, лекцияда укымыйлар, билге дә куелмый. Казанда 21 гасыр мәктәбенә укучылар сайлыйлар. Бу белем бирү буенча IT проект дөнья дәрәҗәсендәге программалаучылар әзерли. Андый мәктәп Мәскәүдә бар инде. Хәзер Казанда да программалаштыру үзенчәлекләренә бушлай өйрәнеп булачак. Анда укырга теләүчеләрне бөтен Россиядән кабул итәләр. Бүгенгә 40 мең гариза килгән. Теләүчеләр 20 декабрьгә кадәр 21school.ru сайтына хат җибәрә ала.
Для того, чтобы попасть в школу, достаточно... Мәктәпкә керү өчен онлайн рәвештә тест узуда җитә. Ул хәтерне һәм уйлау сәләтен тикшерә. Аннан инде 26 көнлек дәресләр башлана. Аларны программалауда гап-гади төшенчәләрне белмәүчеләр дә үзләштерә ала. Я думаю, что где-то не менее... Безгә ким дигәндә елына 3-4 мең кешене укытып чыгарга кирәк. Әлегә бу сан 2 тапкырга ким. Шунысы яхшы. Бу проект кадрларны Россия дәрәҗәсендә җәлеп итә. Халык телендә АУЕ дип йөртелгән төркемнәрнең беренче корбаны бар. Шаулы хастаханәсендә яшүсмерләр кыйнаган 19 яшьлек егет үлә. Узган еллардагы сугыш буенча җинаять эше ачылган иде. Нәтиҗәдә бер егет кулга алынган. Бүген Казан Кремлендә хәбәр итүләренчә, яшүсмерләр арасындагы җинаятьчелек буенча махсус советның утырышы әзерләнә. Яңа елдан соң полиция хезмәткәрләре, министрлык һәм иҗтимагый оешмалар җыелачак. В течение декабря это будет готовиться. Хәзер әлеге җыелыш шундый форматта әзерләнә. Бу эш декабрь дәвамында барачак. Һәр оешма, министрлык үзенә караган мәсьәләләр буенча документларны барлый. Берләшкән Милләтләр оешмасына 75 ел шушы уңайдан бүген Халыклар дуслыгы йортында җыелдылар. Семинарда Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин дә катнашты. Ул әлеге оешманың икътисади, милләтара низакларны чишүдә керткән өлешен югары бәяләде. Халыклар дуслыгын тәэмин итүдә әһәмиятен ассызыклады. Семинарда Татарстанның Халыклар ассамблеясы эше турында да фикер алыштылар. Миграция кагылышлы мәсьәләләрне чишүдә хукук саклау органнары белән берлектә эшләү һәм милләтләр арасындагы дустана мөнәсәбәтләр төзү юлларын билгеләделәр. Но самый главный вывод из этого, вот базовый вывод, для того, чтобы прогресс создать в любой стране, нужен внутри межнациональный мир и межконфессиональное согласие. Татарстан районнарында үзара салым мәсьәләсе буенча референдум бу якшәмбе узачак. Тавышны Кукмараның Октябрина авылында биргәннәр инде. Бу үзгә җирлек, монда нибары 9 кеше яши һәм халык җыенында бер кешедән 5000 сум җыярга булалар. Бу республикада иң зур сумма дигән сүз һәм моның үз җитди аңлатмасы да бар. Нинди мөһим мәсьәләне бер елда хәл итмәкчеләрен Рәмзилә Гафиятуллина белеп кайтты. Суга күршәвылга йөрибез. Су югында менә чалмаганда шуннан алабыз инде. Суның тамчысы да кадерле ди Васил Минхаҗев. Кукмара районының Октябрина авылы бу. 2010 елга корылыктан соң тереклек чыганагыннан мәхрүм калганнар. Хәзер кая гына барсалар да су савытын үзләреннән калдырмыйлар. Шулай итеп, суны алып кайтырга мәҗбүр. Әгәр дәген алып кайтмасак, эчәргә су булмый. Чатырган су безнең кыйларда чатырган түгел. Җәй көне авыл гөрләп турса да хәзер монда тып-тын җанлылык 2 йортта гына сизелә. Җирлектә барлыгы 9 кеше яши, шуңа да карамастан монда тормыш өчен бүтән шартларда бар диярлек. Татарстанда яшәгәнлектән бу авылда газ бар, освещение бар, телефон эшли. Вот. Юлларны хәл иттек менә, авылга кирдек инде. Хәзер менә хәл итсәк бу су вопросын. Бу кешегә яшәү өчен яхшы мөхит дигән сүз. Халык дусты авылда яшәүчеләр шуңа да су мәсьәләсен бер тавыштан хәл итәргә булалар. Үзара салым акчасына бер кешедән 5000 сум җыярга килешкәннәр. Менә ышанмассыз демәк, кеше наоборот сөенде. Что наконец менә шундый возможность килеп чыкты, что аларны биргән 5000 бит ул 25 мең булып кайта. Авылда җыелган 40 мең сумга республика тагын 160-ны өсти, 200 мең сум су кертергә җитәчәк. Ул җәйгә булыр дип көтәләр. Уңай үзгәрешләр районда яшәүчеләрнең күз алдында. Дым йөреп булмый торган, трактор белән йөреп була торган урамнарда бүген рәхәтләндереп, җиңел машиналар белән йөреп була, кирип була, аны халык күрә, аңлый, бу программаның кирәк икән. Салым булса сала яши. Октябринада моны яхшы аңлыйлар. Шуңа да җыенда сулы киләчәк өчен тавыш биргәннәр. Авылларда референдумнар дәвам итә. Кукмара районыннан Рәмзилә Гафиятуллина, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Тарихи вузда тарихи вакыйга. Казан университетының хәзер бронза патшасы бар. Аңа нигез салган императорга бюст ачылды. Александр I 1804 елда уку йортының грамотасын кабул итеп, аның уставын имзалаган. Әлеге документ бүгенгесеннән нәрсә белән аерыла? Университетта император белән бәйле тагын нинди тарихи ядкарлар бар? Тулырак Люциана Фулина.
Император золын бүгіннен император сыны бизи. Аны ошу тантанасына танылған ғалимнар Россия түгіл, шет иллерден де шақырылған. Элек менен Россияда иң яраткан шәһәр турында сорагач, Мәскәү, Питер дип әйтәйдем. Бүген фикерем үзгәрде, горурланып Казан дип җавап бирәм. Галимнәрне бирде җәлеп итүче урын университет әлбәттә. Анда аяк басучыларны бүгеннән Александр Бюсты каршы алачак. Аның авторы яшь сынчы Александр Потапов. Сердце колышется, бьется. Күңелемдә горурлык хисе дулкынланам. 3 айга якын барган хезмәтемне югары бәйләделәр, шуңа шатмын. Университетта Александр Патша белән бәйле тарихи ядкәрләр аз түгел. Тарих музеенда 1804 елда нәкъ ул имзалаган устав һәм грамота саклана. Это подлинная утвердительная грамота, которая была подписана Александром I. Уставта исә уку йортындагы кагыйдәләр теркәлгән. Мәсәлән, студент та профессор өчен махсус формадан йөрү мәҗбүри була. Имтихан бирмичә калып укытучыдан өстәмә дәрес аласың икән түлә, тәртип бозасың икән карцер. Бүгенге студентлар өчен бу куркыныч яңгыры әмәне тарих буларак өйрәнүгә кызыксыну зур. Миңа бу тарихи вакыйгалар, тарихи яшьтырган заман бигрәк ошый. Һәм монда укучы булып, студент булып, бу минем өчен бу инде бик күңелгә татырган вакыйга. Университетның 215 еллыгын билгеләп үтү гомумән Александр исеме белән бәйле. Александр Фест дигән зур чара уздыралар. Әлеге фестиваль барышында Александр Македонский, Александр Пушкин, Александр Грибоедов, Александр Фукс искә алыначак. Императорга багышланган бүгенге тантана әлеге исемлектә айрым урынны алып тора. Лейтенант Фулина, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Россиянан танылган режиссеры һәм кинопродюсеры Федор Бондарчук бүген Казанга килде. Аны Кремльдә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов кабул итә. Чәй табыны янында алар кино индустриясе үсеше хакында сөйләштеләр. Федор Бондарчук сәфәре программасында бүген тагын бер пункт бар иде. Кремльдә ук ул татар театр әһелләрен котлады. Аларга бүген дәүләт бүләкләрен тапшырдылар. Орден, медаль һәм мактаулы исемнәр 16 кешегә бирелә. Алар барсы да сәнгатькә гашыйк тормышлары сәхнә белән бәйле. Бүген кич алар гадәттәгечә театрга түгел Кремльгә килде. Театр елында президент кулыннан дәрәҗәле бүләк алырга. Год театра подходит к завершению, но задачи, которые были поставлены перед театральным миром, сохранят свою актуальность и в будущем. Искренне благодарю всех, кто связан жизнью и делом с театром, за творческий вклад в развитие театрального искусства в нашей республике, за ваш профессионализм и верность профессии. Хаммагызга да зур рахмат, уңышлар. Камал театрының баш дирижеры Фуат Әбүбәкиров Татарстан алдындагы казанышлары өчен ордены белән бүләкләнә. Театр сәнгатен үстерүгә керткән өлеше өчен 75 яшьлек юбилейын гөрләтеп уздырдылар. Театрга 50 ел гомерен багышлый. Әлмәндәр сүзләрен әйтәм, әле без яшибез, әле без исән. Шундый илебез, халкыбыз булганда. Камаллылар Илнур Закиров һәм Эмиль Талипов бүгеннән атказанган артистлар. Рустам Валерьевич, мен театрда «Махаббат» фильм деген спектакль бар. Мен да сезге пародия жасаймын, ғафу етесіз. Мен де еш ойламаған едім бүгін сіздің қолыңыздан дәулет бүләк алғым келді. Алғабылыңыз үшін бик зор рахмет сізге. Опера һәм балет театрының директоры Рәүфәл Мөхәммәтҗанов Татарстан алдындагы казанышлары өчен ордены белән бүләкләнде. Ә театрның вокалисты, татар сәнгатен бөтен дөньяга таратучы алтын тавыш иясе Гөлнара Гатина атказанган артист исеменә лаек. Каждый раз, когда я выхожу на сцену, для меня это награда. Дәрәҗәле исемнәр Качалов исемендәге яшь тамашачылар театры Чаллының мастеровые театр артистларына да тапшырылды. Большая честь получить эту награду для любого актера. Мне выпала двойная честь получить ее именно в год театра. Сиңа инде дәүләт тарафыннан шундый исем бирелгән икән, сине атаганнар икән, син һәр инде ул исемгә лаек булырга тиеш. 16 сәнгать әһеле югары бүләккә лаек. Президентның рәхмәте «Живой город» заманча сәнгатькә ярдәм фонды коллективына да. Бүләкне команда өчен Инна Яркова кабул итеп ала. Ә һәммәсендә Федор Бондарчук котлый. Хотел бы поздравить вас всех высокими государственными наградами республики. И, как Рустам Нургалевич сказал, да, год театра закончился, но работа, творческий процесс должен продолжаться, в чем я вам желаю удачи и успехов. Тантанадан соң сәнгать әһелләре кабат иҗат итәргә ашыкты. Гөлнар Сайфетдинова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы.
16 сыйфатлы башкаручы Мәскәү белгечләреннән утлы шоу һәм Татар моңы. Бу минутларда Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында үзгәреш җиле татар җыры фестивале гөрли. Ул инде 4нче мәртәбә оештырыла. Проектны Татарстан президенты тәкъдиме белән 2016 елдан башлап җибәргәннәр иде. Ул татар эстрадасы дәрәҗәсен күтәрүне күз алдында тота. Сыйфатлы татар музыкасы ничек яңгырага тиешлеген Айгөл Бәдретдинова тыңлап кайтты. Зәңгәр туман җыры без күнекмәгән соул стилендә яңгырый, әмма татар моңы ничек бар шулай калды ди аны башкаручы җырчы Илнар Миранов. Венера Ганиева укучысы әле яшь булуына карамастан инде Вахапов фестивале лауреаты. Үзгәреш җилендә шулай ук Син үлгәнче мине сагынырсың җырын башкара. Үзе менә Европа стилендә язылган җыр Син үлгәнче мине сагынырсың. Чөнки Резда Ахиярова ул шундый композитор, ул ничектер менә Европа звучаниесын безнең татар халык мелодияларына ничектер менә икесен бергә куша, берләштерә. Үзгәреш җиле ул республиканың иң дәрәҗәле фестивальләренең берсе, шуңа да аңа әзерлек тә югары дәрәҗәдә алып барыла. Шунда ук бизәнәләр, шунда ук җыр сүзләрен кабатлыйлар, шунда ук тавышларын да җылыталар. Ретро җырларда бар, халык җырлар, күбесе халык җырларда бар. Безнең ничек дип әйтим инде, энҗеләре, безнең энҗе мәрҗән белән дик хазинәсе күрсәтәбез. Шуңа минем өчен ул бик горурлык үзгәреш җирендә катнашу. 16 башкаручы барысы да тере тавышка җырлый. Станислав Курбацкий җитәкчелегендәге Симфа-джаз оркестрына чит ил музыкантлары да үз төсмөрен өсти. Музыка ул төрле жанрларда булса да, һәрбер кеше өчен уртак тел. Татар музыкасын башкарырга рәхәт һәм җайлы. У декорацияләр барысы да Европа дәрәҗәсендә Мәскәү белгечләрен җәлеп итеп эшләнгән. Большое внимание уделили. Зур игътибар декорацияләргә. Быел без сәхнәнең бөтен тирәнлеген файдаландык. Ул бөтен тамашаны күләмле күрсәтергә ярдәм итә. Музыкантларга да, җырчыларга да анда җайлы. Татар эстрадасы дәрәҗәсен күтәрү максатыннан үзгәреш җиле фестивале Татарстан президенты тәкъдиме белән инде 2016 елдан бирле үткәрелә. Иртәгә бу зәвыклы тамашаның 2нче көне, 17 гыйнвар әлеге фестиваль Нью-Йоркның танылган Карнеги холл концертлар залында гөрләячәк. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Иртәгедән безнең хезмәттәшләребез әзерләгән Новости Татарстана программасы ОТР каналында да күрсәтелә башлый. Тапшыру иртәнге сәгать 6-да һәм кичке 18:30 минутта күрсәтеләчәк. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде, уңышлар сезгә һәм әлбәттә Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Турецкие ткани по суперценам. Портьерный салон «Фиерия». Тукая 58. Татарстанның халык артисты Виталий Агапов «Онытмагыз ялгыз әтиләрне» дигән программасы белән сәфәргә чыга. Онытмагыз ялгыз әтиләрне. Әйтмәсин Ağırsız etmesin. 19 декабрь. Филармония. Татарстанның халык артисты легендар җырчы Осаф Валиевның юбилей концерты. Ящиклево 6+. Охрана территории Казань-Оргсинтеза – это сложная многоуровневая система. Более 2000 камер, датчики, объемные и радиоволновые извещатели по периметру, 4-уровневая идентификация, в том числе с распознаванием лица. Защита от террористических угроз. Контроль передвижения автомобилей системой отслеживания по маршруту. Казань-Оргсинтез. Сила во благо. Milliy muzikal premiyasi eng tika proyekt. Bizni de unutmaganlar uchun zo'r rahmat. Hozir endi yangi kulmak tiktirasi qoldi, yangi jir әзерлим. Kelgach ko'rasiz. 14 декабрь «Пирамида». Булгар радиосы Milliy музыкаль премиясын тапшыру тантанасы. Хочешь получить «Ладу» за наличный расчет выгодно? Тогда тебе в автоцентр «Парус». Только до 31 декабря 2019 года лечение катаракты 19 900 рублей. Офтальмологическая клиника «Кузлер». Телефон в Чистополе 4 75 80. Телефон в Вятских Полянах 6 42 42. Хочешь «Ладу» в кредит? Пожалуй, лучшие кредиты в автоцентре «Парус». ОАО «Сетевая компания» предлагает присоединение к электрическим сетям через интернет. Зайдите на сайт gridcom-rt.ru и оставьте заявку в личном кабинете. gridcom-rt.ru. Удобно, быстро, надежно.
Хочешь ладу по программе Трейд-ин? Пожалуй, лучший трейд-ин в автоцентре «Парус». Приходите 2 и 3 января на новогодний мюзикл «Черномор». Лазерная коррекция зрения 18 тысяч рублей за 2 глаза. Офтальмологическая клиника «Кюзлер». Телефон 295 94 50. Мария Киселева представляет новое шоу на воде «Русалочка. Параллельные миры». Васильевский шифаханасы яңа ел кичәсен һәм бәйрәмнәрен күңелле һәм файдалы итеп үткәрергә чакыра. Сезнең өчен яңа ел концерт программасы, бәйрәм табыны, чаңгыда шоу һәм башкалар. Хәерле кич исәнмез, эфирда спорт яңалыклары сезнең белән Илдар Сафиуллин. Чайковский шәһәрендә чаңгы ярышлары бара. Питрәч районы егете Рөстәм Мустафин 5 километр дистанцияда ирекле стиль белән финишка беренче килеп җитте һәм алтын медаль яулады. Моннан тыш чирәмдә хоккей уйнаучы кызлар да чемпионлыкка иреште. Казанның Динамо Гипро Ния Европром чирәмдәге хоккей буенча кызлар команд 2019 елга Россия чемпионы булып танылды. Татарстан коллективы өчен бу сезонда беренче генә уңыш түгел. Алар Россия кубогын һәм суперкубокны яулаган иде инде. Токиода узачак Олимпия уеннарына җыелма команданың сайлап алу уеннары белән бәйле чирәмдәге хоккейда плей-офф булмады. Нәтиҗәне даими чемпионат күрсәткечләренә карап ясадылар. Чемпион кызларыбызны тәбрик итәбез. Башкортстанда сноуборд буенча Россия кубогының беренче этабы төгәлләнде. Анда Татарстан вәкилләре дә уңышлыгына чыгыш ясады. Ир-егетләр арасында 2 мәртәбә Олимпия уеннары чемпионы Бик Влайт бу стартларда алтын медальле булды. Татарстан данын яклаучы кыз Милена Быкова пьедесталның 2нче баскычына күтәрелде. Чаллыда кышкы спорт төрләренә әзерләнәләр, анда шугалак ясыйлар. Әлеге мәйданда беренчеләрдән булып көзгедәй боз катламы барлыкка килде. Беренче салкыннарны түземсезлек белән көтеп алалар. Боз сыйфатлы булсын өчен мәйданга суны тигез итеп сиптерергә кирәк. Заливаем по одной системе. Бозны бер үк система буенча әзерлибез. Төптә бетон катламы булганда җиңелрәк. Инде кайбер урында егетләр бозга беренче күнегүләргә дә чыкты. Шугалактагы бозның калынлыгы 3 см. Бу эштә ярдәмгә мавыгучы хоккейчылар үзләре дә килә. Эш биткәч уйнарга ярый дигән сүз монда бик тә туры килеп тора. Каждую зиму мы с ребятами пытаемся помогаем заливать каток. Клюшка принес коньки, обмундирование, там кататься хочу. Ярыш мәйданнарында чирәм булганга эш озаккарак сузыла. Шундыйларның берсе 25нче комплекста, Импульс клубы карамагында. Ләкин монда сыйфат начар була дигән сүз түгел. Тиздән бирдә дә беренче күнегүләр узачак. Ишек алларындагы шугалакларда тимераякларны шуар өчен вакытлыча биреп тә торалар. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Спорт белән шөгыльләнегез һәм сау сәламәт булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сүзне Ганәчнең мәгълүматыннан башлап җибәрәбез. Яңа шкаф купе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы, вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы шкаф купе алырга теләсәгез, Данил мастерга шалтыратыгыз. Телефон 26766, Казан Восстание урамы, 23нче йорт. Яндекс погода мәгълүматы буенча киләсе тәүлектә көньяк көнчыгыштан Бөгелмә Баулы Азнакайда болытлы, явым-төшемнәр булмый, 4 градус салкын. Төньяк көнчыгыштан Түбән Кама Яршалы Алабугада сүрән көн температура 3 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми, 4 градус салкын. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Болташта болытлы көн 2 градус. Көньяк көнбатыштан Болгар-Буа Чүпрәледә шулай ук явым-төшемсез, температура 2 градус. Чистая Нурлат Мамады Ширмешан халкына синоптиклар болытлы көн вәгъдә итә, 3 градуска кадәр салкын була. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Яхшы протез читтә торсын. Буыннарны операциясыз дәвалау технологиясе авторы Оксана Кузина сүзләре. Үз пациентларыбызга без катлаулы хирургияләр аша дәвалануны киңәш итмибез. Без алдынгы технологияләр ярдәмендә операцияләрсез буыннарны терлекләндерәчәкбез. Төрле яшьтә, тулы тормышка хәрәкәтләрдә чикләүләрсез һәм авыртуларсыз әйләнеп кайтырга мөмкин икәнлегенә доктор Оз медицина үзәгенә килеп инаныгыз. Дистанционное дробление камней в почках, без боли, без операции, бесплатно, по полисам ОМС. Клиника Фарм-Т. 292 66 77. Бирдәге ташларны дистанцион рәвештә таркату, авыртусыз,
Мәҗбүри медицина иминияты полисы булганнарга Фармта клиникасында бушкам. 292-66-77 телефон номері буенча язылырга була. Башкалабыз Казанда аязучан болытлы һава, явым-төшемсез, 3 градус салкын, жел төньяк көнчыгыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 761 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача адымлылыгы 81%, җирнең магнит кыры тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулар дисән мин булыгыз.